Имамнарның очрашып үзара фикер алышлары һәр вакыт уңай нәтиҗә бирә диде мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин үз чыгышында һәм мөхтәсибләргә кагылышлы проблемаларга тукталды. Бу нигездә мәчетләрне газ белән тәэмин итү, балаларның җәйге ялын оештыру, ышаныч телефоны һәм төрле социаль мәсьәләләр. Биредә үк мөхтәсибләр диния нәзарәтенең төрле бүлек җитәкчеләреннән үзләрен кызыксындырган сорауларына җаваплар алды. Бу пленумнарыбыз аралашу өчен корал булып тора. Шуның өчен Аллаһка шөкер мөхтәсибләребез аралаша. Әле бүген бу районның яңа мөхтәсибебез һәм казыгыбыз билгеләнде. Аннан соң тагын яңа бер хәбәр бирәсем килә. Ышаныч телефон ачылды. Диния нәзарәтебездә 202-224-202. 3 кеше утыра, бер психолог, бер юрист, бер хәзрәт. 9-дан 6-га кадәр шалтырата аласыз. Һәрбер сорауга җавап таба аласыз дип ышанабыз. Утырышта республиканың үрнәк имамнарына мактау кагазьләре тапшырылды. Шул исәптән динебезнең алга китешенә күрсәткән хезмәтләре өчен һәм 65 яшьлек юбилей уңаеннан районыбыз мөхтәсибе Айрат хәзрәт Аюпов халкыбызга хезмәте медале белән бүләкләнде. Юбилейны котлаучылар тагыда булды. Сәламәтлек, иманлык, эшегездә уңышлар телим сезгә. Пленумда яшь имамнарга грантлар тапшыру хакында да сүз барды. Бер ел элек гамәлгә кергән бу проект авылларга яшьләрне җәлеп итәр өчен эшләнә. Узган ел республиканың 100-дән артык яшь имамы 180 мең сумлык сертификатны алырга өлгергән инде. Быел Нурлат районында кандидатлар тәкъдим ителәчәк. Җирлектә эшли торган яшь имамнарга кемнәр менә мәдрәсәләрен бетереп, үз туган авылларына, башка авылларга кайталар икән, эшкә тотыналар икән. Шушы җегетләребезгә әгәр дә аларның эш ташлары 3 елга хәтле булса, шушыларга мөфти тарафыннан грант акчалары бирелә. Шушы грант акчаларына теләсә өен ала, теләсә башка нәрсәдер, өйләнә микән, машина ала микән, ул аның эше, ләкин ул эшләргә тиеш, ул үсәргә тиеш. Нәкъ шулай менә Нурлатта да кайбер кешеләр билгеләнде. Шушы кешеләрне дә комиссияларга чакыртып, комиссиялар карап, тикшереп, шушыларга да ала бирсә грантлар булачак. Пленум кысаларында Камил хәзрәт Нурлат районы җитәкчесе Раул Кузюров белән очрашып, җирлектәге дини эшләр турында да фикер алышты.